җирләрендә шушы Курбан бәйрәмен оештыру ул инде авыл башлыкларының төп вазифасы булып тора. Шуңа күрә минем шушы Курбан гаетен үткәрү тәртипләренә тукталып китәсем килә. Иртә белән Руслан хәзрәт вакытын әйтеп киттегез бит инде. Ничә буласын алдарда. Һәм менә шунда инде барыбер элекке традицияләргә тугры калып дип әйтәсем килә. Менә шушы Курбан гаетен җирлектә оештырырга тәкъдим итәсем килә. Бу инде ачык һавада үткәрергә кирәк дип аңлыйм инде. Һәм моны Сабантуй авыл эчендә булган җирлекләр бар, авыллар бар. Һәм инде авылдан бераз гына читтә булганнары. Моны һәрбер авыл, һәрбер җирлек хәзрәтләр белән үзара хәл итеп бетерергә кирәк дип әйтәсем килә. Һәм менә шу Сабантуй территориясын чабып, һәркем үзенең намазлыгы белән килеп, кеше арасында намаз, гаит намазын укыган вакытта метр ярым дистанция калдырып басып, шушы бәйрәмне оештыру тәртибен кирәк дип әйтәсем килә. Һәм монда инде хәзрәтләргә ярдәм йөзеннән мәдәният йорты директорлар ярдәм белән аппаратураны көйләргә кирәк була. Һәм оештыру эшләрен барыбер инде мен авыл башлыклары сезнең төп вазифа дип әйтәсем килә. Әгәр дә инде сорауларыбыз булса, булар белән тагын безнең ВКС форматында авыл башлыклары белән аңлату эшләрен алып барачакбыз. Иң мөһиме халыкның менә шушы изге эшне башкарганда сәламәтлеген саклау бурычын һәм инде шушы изге бәйрәмне барыбер да үткәрергә кирәк. Тагын инде безнең мәчеттән ир-атлар шушы Курбан гаетен укып чыкканнан соң бик матур традициягә кереп китте. Соңгы елларда коймак тәбикмәк пешереп, чәй оештыру бар иде бит инде. Менә моны да әгәр дә мөмкин була икән, шул дистанция саклап, одноразовый стаканнар белән инде чәй эчүне оештыруның мин зыянын күрмим. Шуңа күрә моңа бар тип саклык чараларын үтәргә тәкъдим итәсем килә. Һәм менә шушы Курбан гаетен матур итеп җирлекләрдә, авылларда үткәрергә кирәк дигән фикерне җиткерәм инде.